Ни чәчсәң, шуны урырсың. Әлеге зур мәгънәгә ия булган сүзләрне безгә борынгылар әйтеп калдырган, ди Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең Татарстан филиалы район бүлеге җитәкчесе Рүзәл Мортазин. Игенчелек белән шөгыльләнүче кешеләр әйбәт орлык чәчкәндә генә уңышның мулырак буласын яхшы белгән. Ни чәчсәң, шуны урырсың ди, халык элек-электән игенче, крестьян иң әйбәт өлешен җыеп алган уңышның орлыкка калдыра торган булган инде, аны кояшта киптергән, җилгәргән, шуннан соң инде кадерләп саклаган. Һәм шушы саклаган орлыкларны бер өлешен башкалар белән дә бүлешкән, алыш-биреш булган бит инде. Шулай итеп, ул селекция хезмәтен башта үзе башлап җибәрергә мәҗбүр булган инде. Шуннан орлыклар белән эшләү килеп чыккач инде, игенчеләр арасында бер-берсенә биреп инде менә ихтыяҗ килеп туган орлыкларның сыйфатын тикшерүгә инде. Менә бу инде нәрсәдән гыйбарәт хәзерге көндә инде без инде элек бу орлыкларны тикшерү станциясе дип аталса, хәзер инде Россия авыл хуҗалыгы үзәге бу нәрсәдән килеп чыга. 2007 елны бу ике хезмәт бергә берләштереп, бер төп астында эшли башлыйлар һәм бу Россия авыл хуҗалыгы үзәге дип атала башлый. Монда үсемлекләрне саклау станциясе белән инде орлыкларны тикшерү инспекциялары бергә эшли. Бу без инде орлыклар турында кайгырту, аның язмышы турында кайгырту киләсе ел уңыш өчен җәйдән үк башлана инде. Көздән үк без иң беренче орлыкка калдырылган майданнарга апробация яки теркәү уздырабыз инде. Апробация үткәрелә сатыла торган майданнарга регистрация дип әйтик, теркәү хуҗалыкларны үзләренә үз ихтыяҗлары өчен калдырыла торган майданнарга теркәү уздырабыз. Моның өчен без һәрбер орлык майданын барып карап тикшереп чыгабыз инде. Шуннан соң ындыр табакларын, орлык чистарту линиялары һәрбер машинага бәя бирелә инде, складларга, амбарларга. Аларны карап, тикшереп, күзәтеп, урыннарда күрсәтмәләр биреп нәрсә эшлисе икәнне, шулай ук киңәшмәләрдә дә бу мәсьәләгә кайтып бәйнә-бәйнә шуны аңлатабыз. Һәм шушы урып җыйнау, көзге чәчү мәсьәләләрне кагылышлы безнең инде семинар киңәшмәләр үткәрелә. Монда килеп торган сорауларга һәрберсенә шунда җавап бирәбез инде. Шуннан соң хуҗалыклар орлыкларны чистартып саклауга салалар. Менә без шул орлык фондларын формалаштырган вакытта бергә башкарабыз бу хезмәтне агрономнар белән бергә инде. Һәм менә шушы саклауга салынган орлыклар көздән тулы анализ үтәләр. Буларның бөтен чәчүлек сыйфатларына бәя бирелә. Әйтик, чисталык, үсү энергиясе, тишелеш, меңбертек авырлыгы, шуннан инде башка культураларның составы монда шул исәптән чү белән орлыклар белән зарарланган, инде авыртулар белән зарарланган орлыклар саклауга салынганнан соң менә шундый тикшерүләр үтеп, аларга рәсми документлар тапшырыла. Безнең белгечләр инде кыш көне уҗым культураларын аерым тикшерү, күзәтү белән шөгыльләнәләр инде. Менә әйтергә кирәк, безнең хәзер 2022 ел уңышы өчен 15 мең күләмендә көзге культуралар чәчелде, көзге чәчү башкарылды. Шуның 3 мең ярымы көзге будай, 11 мең ярымы арыш культурасы инде. Менә безнең белгечләр басуларга, кырларга чыгып, урыннарда шул уҗымнардан монолитлар алып, монда алып кайтып, стерил шартларда үстереп карап, аларның яшәү сәләтен билгеләр һәрбер партиягә инде. Бу эш безнең кыш елда, кыш буе дәвам итә инде. Шуннан яңа елдан соң инде февраль айларында башлап җибәрәбез орлыкларны авыртулар белән зарарланган яки зарарланмаган тикшерүне инде. Бу фитоанализлар дип атала инде. Без һәрбер орлык партиясын монда китереп, шуларның нинди авыртулар белән зарарланган һәм зарарлану дәрәҗәсен билгелибез инде. Шуннан соң инде безнең башланып китә чәчү алды анализлары. Без инде көзгә тулы анализларга тикшергән булсак, хәзер чәчү алдыннан инде без кабаттан эшкә әйләнеп кайтып, орлыкларын тикшерешләрен билгелибез инде. Бу хезмәт әле дә дәвам итә инде. Безнең инде бу нигездә төгәлләнде дип әйтергә була. Менә
фермер хуҗалыклары, кайсы бирләре килеп җитмәгәннәр бар. Шуннан соң инде мына саклауга салынган 14449 тонна сабан культуралар орлыклары бар безнең. Шуның 40% оригинал һәм элита категорияле орлыклар инде. Калганнары репродуктив категория һәм инде бераз күләмдә эресте категория, ягъни 3нче репродукция һәм аннан да түбән булган орлыклар бар. Менә шуларны орлыкларны яңарту максатыннан орлык хуҗалыкларыннан орлыклар алып, безнең хуҗалыклар шуның белән шөгыльләнә, югары репродукция, оригинал һәм элита орлыклар кайтарту белән. Менә әле башкарыла торган эш булып инде орлык алу машиналарын тикшерү тора ялда бурыч булып, без инде аларны тикшереп чыктык. Бездә алар 37 дәнә, нигездә алар орлыкларны препаратлар белән эшкәртүгә, аулауга әзер. Шуннан соң без инде тагын планлаштырабыз. Апрель шу ай ахырындарак булыр инде. Менә авыл химикатлар сиптерү машиналарына техник карау үткәргәндә инде алар һәрберсе монда арчага китертеп, эшләтеп карап, аларның эшчәнлегенә бәя бирәбез. Әгәр дә алар инде дөрес көйләнмәгән булса, тигез итеп сиптермәсәләр, аларга тиешле күрсәтмәләр биреп, шунда ук төзәтә алалар. Ягъни соң инде кабат барып, карап, бу эшне тикшерәбез. Ни өчен дигәндә, әгәр дә алар дөрес эшләмәсә, препаратлар үсемлекләргә сибә торган инде вегетация чорында я күп итеп сибеп, я әз итеп сибеп, тигез сибелмәячәкләр һәм безне тиешле норма тотылмаячак, шуның белән файда урынына зыян да килергә мөмкин инде. Монда генә әйтеп киттем инде, фитоэкспертизалар дип инде без анда зарарлану дәрәҗәсен тикшерәбез һәм авыртуларны инде, әгәр дә инде орлыкларның зарарлануы җиңелчә формада булса, бу әйтергә кирәк, менә фузариоз, гельминтоспориоз белән зарарлану 15%-тан артмаса, без инде киңәшләргә язабыз инде. Ситуацияда чыгып булачак безнең биологик препаратлар кулланып та инде. Менә биологик препаратлар безнең үзебезнең филиалда җитештерелә. Бездә чүгүләнергә каршы препаратлардан кала барлык препаратлар да бар инде. Бу инде авыртуларга һәм кырткычларга карата инде менә күп кенә хуҗалыклар шушы препаратлар белән эшлиләр. Бу инде химик препаратлар куллануга караганда отышлырак, икътисадият яктан, финансы ягыннан инде икенче яктан караганда булар экологик чиста продукция җитештерүгә йогынты ясый инде. Менә шушындый хезмәтләр безнең кыскача гына инде безнең коллектив 6 кешедән тора. Алар барысы да тәҗрибәле белгечләр, үз эшләренең осталары инде. Менә санап кисәк инде Хакимҗаров Ахмат Абдулфарт улы, Бульмакова Дилә Гомәр кызы, Миннебаева Кыршат Галим кызы, Тахабиева Разила Абдулфарт кызы һәм Әмирҗанова Рафия Гыймаетдин кызы. Алар инде күп еллар эшлиләр, хуҗалыкларга хезмәт күрсәтәләр. Бүлек 2 өлеш. Орлыкчылык һәм үсемлекләрне корткычлардан, авырулардан, шуп үләннәрдән саклау буенча хуҗалыкларга хезмәт күрсәтә. Кабинет оештырылды инде, шушындай класс. Безнең монда орлыкларны саклау мәсьәләләренә багышланган бөтен төр сорауларга да җавап биреп була. Безнең монда тәҗрибәле белгечләр, әйткәнемчә, Ахмат Абдулфарт улы, Дилә Гомәр кызы инде монда инде без бик эчтәлекле материаллар әзерләнгән. Шулай ук монда орлыклар, фитоэкспертизалар үтәләр, аларның авыртулары, билгеләренә зарарлану дәрәҗәсе безгә мөрәҗәгать итәләр җитәкчеләр, хуҗалык җитәкчеләре, агрономнар һәм крестьян фермер хуҗалыклары да шушында кирәк үзләрен борчылган мәсьәләләргә җавап табып, мәсьәләләрне урында хәл итеп китә алалар инде. Бу махсус кабинет, монда әле уникаль дип әйтергә була. Бу иң беренче республикада, безнең районда оешты. Менә Ахмат Абдулфарт улы шунда шулай итеп оештырды. Орлыклар шушында тулы анализлар үтәләр инде, аларның шәчелек сыйфатлары, шәчәргә яраклы, или яраклы булмавы шушында ачыкланды. Менә иң беренче орлык партияләре актатворы дигән документ белән килеп инде. Кичкенә капчыкларда журналда теркәү уза бар. Шуннан соң инде теркәү узганнан соң менә монда безнең тикшерүләр башлана. 7-8 төрле параметр буенча инде менә әйтик чисталык, дамлылык, энергия,
тикшерелеш, мөңгөртөк авырлыгы, нинди культуралар, үсемлекләр белән чүпләнгән бу һәм нинди шөгыльләр орлыклар белән чүпләнгән инде шушыларны тикшерергә чыкканнан соң менә шундый рабочий карточкаларга языла да, шуннан соң бу бөтен мәгълүмат компьютерга керә, компьютердан безнең инде протокол испытаний дигән беркетмәләр чыга инде. Анда орлыклар турында бөтен төр мәгълүмат язылган була һәм буларның шәчүлек сыйфатлары да һәм әгәр дә шәчүлек сыйфатлары килеп бетмәсә, алайда булырга мөмкин, нишләргә кирәк икән без шунда күрсәтеп рәсми документ бирәбез. Бөтен дөньяда цифрлаштыру бара, безнең хезмәттә бу мәсьәләдән читтә калмый. Безнең Россиядә беренче булып дияргә кирәк инде. Безнең филиал Агросем Эксперт дигән программа барлыкка китерде. Ул Агросем Эксперт программасында орлыклар турында бөтен мәгълүмат шунда кертелә һәм нәтиҗәләр дә шунда кертелә инде. Ул мәгълүматны аерым кодлар ярдәмендә кереп инде хуҗалыклар үзләре дә күрә алалар. Шул вакытта Авыл хуҗалыгы министрлыгы да бу программаны карый ала инде. Бу бөтен безнең хезмәтләр компьютерга кертелеп, шунда рәсми рәвештә теркәлеп, кирәкле вакытта мәгълүматны кагазлар ярдәмендә түгел, шушы программага кереп та карый ала инде. Һәм шулай инде экономик, икътисади мониторинг хезмәте дә алып барыла. Безнең орлыклар белән хәзер кагаз эше белән бергә компьютерлаштыру, цифрлаштыру хезмәте бик киң кулланабыз. Безгә ул бик җайлы. Отчетлар бергәндә дә, хуҗалыклар белән эшләгәндә дә, менә шушы программа нигезендә безнең инде эш алга китте. Безнең бу яңарыш буларак без аны бик уңай кабул иттек. Безгә шушы программалар нигезендә эшләү бик уңай дип табабыз. Район бүлеге коллективы 6 кешедән тора. Баш агроном Әхмәт Хакимҗанов, әйдәп баручы агроном Дилә Бүлмәкова, беренче категорияле агрономнар Гөлшат Миннебаева, Рәзилә Тәхәвиева, Рәфия Әмирҗанова барысы да озак еллар эшләгән тәҗрибәле белгечләр, үз эшләренең чын осталары. Шуларның фидакарь хезмәте нәтиҗәсендә безнең коллектив район бүлекләре арасында алдынгы урыннарны били, ди җитәкче. Аларның куллары аша ел дәвамында 2 тонна чамасы орлык уза. Һәр бер төк берничә кат җентекләп тикшерелә. Безнең белгечләр басуларга чыгып чәчүлекләрнең нинди авырулар, корткышлар белән ни дәрәҗәдә зарарланган булуын ачыклыйлар. Россельхозцентр системасында безнең основном 2 направлениедә эшне бара. Беренчесе алыкчылык буенча булса, икенчесе защита растений үсемлекләрне саклау. Отделы без инде менә 2 белгеч шушы отдел белгечләр булып, шушы өлкәдә эшлибез. Шушы үсемлекләрне саклау бүлегенең беренче өлеше безнең фитосанитарий мониторинг. Район басуларында без һәр вакыт беренче препаратлар белән, авыл химикатлар белән чүпләннәрне авыруларга каршы, бөҗәкләргә, корткышларга каршы эшләгәнчә эшләр алдыннан беренче басуларны карап, аларга тиешле рекомендациялар бирәбез. Шуннан соң гына шушы рекомендациялар нигезендә безнең үсемлекләрне саклау эшләре планлаштырыла һәм алып барыла. Инде менә кыш көне шушы белгечләр тарафыннан безнең район бүлеге белгечләре тарафыннан көзге культуралар уҗымнарны хәлен, состояниесен белеп тикшереп тордык. Районның төрле почмакларыннан уҗым пробалары басуларда булып, хуҗалыкларда уҗым пробалар алып кайтып, шушы үзебезнең лабораториядә аның хәлен, исәнме, юкмы икәнен определять итәбез. Менә соңгы басу безнең булды Наласа авылында икенче хуҗалыгының көзге рыжык культурасы басуында әле җомга көнне генә барып пробалар алып кайткан идек. Басуда бүген көндә карлар бик калын, 50-60-80 сантиметр калар.